Хәерле көн барыгызга да. Тагын бер матур чарага җыелдык. Илһам абый барыбыз да җыеп алды тагын бер тапкыр. Мин күп сөйләп тормыйм. Бездә йолдызлар бик күп. Илһам абый кояш. Һәм кояш кояшка бик якын да барырга ярамый, үзегез беләсез. Теге теге туйдагы сымак, мин бөтен әйткән кешеләр сүзләренә кушылам дип генә куясы калды монда. Чөнки барысын да әйтеп, теге мәгънәле сүзләрне әйтеп бетерделәр. Менә татарда бер сүз бар, моң. Һәм шул моң дигән сүзнең тәрҗемәсен Роберт Миннуллин да, Туфан Миннуллин да эзләп карады, таба алмадылар, аның тәрҗемәсе юк. Мин бер тапкыр, бер тапкыр әйткәнем инде. Әгәр дә бүген татар әдәбиятына нәрсә ул моң дигән сүзне илһам дигән сүз белән алмаштырсак, бер дә ялгыш булмас. Моңлы кеше түгел, илһамлы кеше бу. Моның илһамы бар дип сөйләшерлек бер сүзебез дә яңа яңа бер сүз дә туарга мөмкин. Илһам бар, булды һәм булачак. Бар илһам һәм башкалар. Сез сау булыгыз.